тапшыруыбызны алыга таба дәвам итәбез. Һәм экраннар алдына Николаевка эшчеләр поселогында гомер сөрүче хөрмәтле милләттәшебез Азизова Гөлбану Абдулхаковнаны чакырып алабыз. Бүген 8 декабрь көнне ул үзенең матур 60 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны зур Ширкли авылыннан апасы Гөлсинә, Рязань шәһәреннән племянницасы Галия кытлап җылы теләкләрен җиткерәләр. Кадерле кешебез сыман тырыш, уңган, тыйнак, акыллы, шул ук вакытта бик җитди, сабыр, түзем, таләпчән кешеләр сирәк очрыйдыр. Якыныбыз шундыйларның берсе. Балачактан ук ул бу сыйфатларга ия булып үсте. Үз гаиләсендә дә тәртип булдырып, тормыш иптәше Имран белән 2 кызлары, Гөлнара һәм Алсуны тәрбияләп үстерделәр. Алма-алмагаштан ерак төшми дигәндәй, балалары да аларның бик акыллы булып чыкты. Бүгенге көндә әти-әниләрен 2 оныклары белән куандырып яшиләр. Кадерлебез, бүген бу истәлекле көн бездән иң изге теләкләр һәм бүләкләр кабул итү өчен килеп җитте. Сиңа исәнлек, саулык телибез һәм көчең, бар хыялларың, максатларыңны тормышка ашырырга җитсен. Тормышыгыз нык булсын, мал-муллыгы да тукталышсыз сезнең файдага булсын. Шундый ук нык булып калырга, ышанычны югалтмаска һәм юк-бар мәсьәләләргә, борчылуларга артык игътибар бирмәскә телибез. Туганнарым, сезгә чын йөрәктән бер Алламнан сорыйм һәр кичтә. Барчагыз да яшәгез муллыкта, кайгы-хәсрәт күрмичә һич тә. Йортларыгыз тыныч, имин булсын, балкып торсын уты шатлыктан. Табыныгыз һәр чак тулып торсын, үзегез тапкан хәләл ризыктан. Фәрештәләр канат җәеп торсын, сез йөрисез сукмак юлларга. Юлдаш булсын ышанычлы дуслар, юлыкмагыз явыз дошманга. Ишегездә насыйп булсын сезгә күтәрелергә бөек үрләргә. Ихтирамын яулап һәр кешенең урыныгыз булсын түрләрдә. Бала хәсрәтеннән, балалардан, яман күздән Ходай сакласын. Усал ният белән йөрүчеләр сезнең ишекләрне тапмасын. Яман ширләр, төзәлмәс сырхаулар бер үк сезгә килә күрмәсен. Хаста булып урын исләрендә тилмерергә туры килмәсен. Бер-беребез белән аралашып, күрешеп яшик фани дөньяда. Бәхет бит ул сезне тоеп яшәү, туганнарым исән булганда. Хөрмәтле Гөлбану Абдулхаковна, матур юбилеегыз мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләктә сезнең өчен генә яңгырый. Кабул итеп алыгыз. Бирә, Ходай сынар өчен, кайгыларны бирәдер ул шыдар өчен. Татысыннар диеп, бердәмлекнең көчен, туганнарны биргәндер ул шуның өчен. Туганлыкның хисләренә тапы төшмәсен, йөрәк авыр сүзләр ишетеп ишетмәсен. Aralarını hiç gizmesin, Күңел сылынырлык ачы җилләре исмәсен. Синең белән без икебез бер туганнар, бер атаның, бер ананың балалары. Бердән булыйк татулыкта бергә яшик, суынмасын туганлыкның аралары. Туганлыкның хисләренә тапы төшмәсен, йөрәк авыр сүзләр ишетеп ишетмәсен. Кара мәче араларны һич кисмәсен, күңел суынарлык
жеңел бірге қайғыларыны, шатлықны да тек бөлішке шул бит татлы. Алыштыра алмай яқты бұ дүнияда, бір кімді ол туған деген бейік затны. Туғанлықның хисләріне тапы түшмәсін, йөрәк ауыр сүзләр ишетеп üşümәсін. Кара мәче араларны кичек исмәсен, күңел суынарлык ачы җилләре исмәсен. Туганлыкның хисләренә тапы төшмәсен, йөрәк авыр сүзләр ишетеп üşümәсен. Кара мәче араларны кичек исмәсен, күңел суынарлык ачы җилләре исмәсен. Кара мәче араларны кичек исмәсен, күңел суынарлык ачы